Исәміз Шолотова телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мин Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Татарстан лидері Рустам Миңнеханов икенче хастаханәгә реконструкция вәгъдә итте. Бирдә эшләр башланды да инде. Төзекләндерүдән соң пациентларны бирдә нинди үзгәрешләр көтәчәк, Ләйсән Ханова ачыклады. Ике ай хезмәт хакы түләмиләр. Пассажир автокомбинаты белгенеккә төшү алдында. Шәһәрдә үрнәк булган 10 гаиләгә мәхәббәт һәм тугрылык медальләре тапшырылды. Озын гомерлек гаиләләрнең сере нәрсәдә, Гүзәл Шихапова ачыклады. КАМАЗ стадионда төзекләндерү эшләре кызганнан кыза, язын башланган ремонт нәтиҗәләре белән хәбәрчебез танышты. Бигеш аэропорта пассажирларын эвакуацияләделәр. Бүген төнге сәгать 3 тирәсендә биредә шикле пакет табыла, аның хуҗасын эзлиләр. Тик нәтиҗәсез аэропорттагы халыкны ашыгыч рәвештә эвакуацияләргә туры килә. Пакет хуҗасы исә шактый вакыт үткәч кенә табыла. Өлгән яшьтәге ханым аны онытып калдырган булып чыга. Икенче хастаханәдә зур үзгәрешләр көтелә. Чаллыга соңгы эш сәфәре вакытында Татарстан җитәкчесе Рустам Миңнеханов учреждениегә реконструкция вәгъдә итте. Бүген биредә эшләр башланды инде. Тәрәзәләрне алыштыралар, бәдрәф һәм душ бүлмәләрен төзекләндерәләр. Дөрес, әлегә ремонт хастаханәнең үз хисабына алып барыла. Финанс мәсьәләсе кайчан хәл ителер һәм биредә эш үзгәрешләр нинди булыр? Сорауларга җавапны безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова эзләде. Икенче шәһәр хастаханәсе ачылганга 45 еллар тирәсе. Әлеге еллар дәвамында ул инде йогышлы авырулар хастаханәсе булырга да, ашыгыч ярдәм күрсәтү станциясе ролен үтәргә дә өлгергән. Һәм шушы еллар дәвамында биредә бер генә тапкыр да капиталь ремонт башкарылмаган. Бүген хастаханә пациентларга заманча сыйфатлы ярдәм күрсәтә алмый. Табиблар шулай ди. Аның матди техник базасы искергән, җиһазлар, операция бүлмәләре һәм процедура кабинетлары тиешле таләпләргә туры килми. Пациентлар һәм хезмәткәрләр өчен уңайлыклар юк. Говоря, удивлена, что... Мин хастаханәдә озак еллар буе капиталь ремонт үткәрелмәвенә бик аптырадым. Кешеләр көн саен нинди начар шартларда эшли, пациентлар дәвалану курслары үтә. Монда бөтен бинага капиталь төзекләндерү кирәклеге ап-ачык. Ходишь, полы, например, скрипят. Очень сильно. Йөргәндә идән токталары шыгырды, туалетларга кирерлек түгел, бернинди шартларда юк. Ә хезмәткәрләр бик әйбәт, пациентларга яхшы карашта. Ниһаять бирдә зур үзгәрешләр булачак. Чаллыга 6 июльдә эш сәфәре вакытында республика лидеры хастаханәне төзекләндерәчәкләрен вәгъдә итте. Больничный комплекс, вот мы посмотрели, какие условия сегодня. Приняли решение городскую вторую больницу реконструировать. Бирдә ремонт башланганда инде дөрес әлегә аны хастаханә хисабына алып баралар. Тәрәзәләрне алыштыралар, туалет һәм душ бүлмәләрен капиталь төзекләндерәләр. Тик бу проблеманы өлешчә генә хәл итү. Хастаханә зур реконструкция көтә. Башта сүзләренә караганда, ремонт вакытында учреждение эшләүдән туктамаячак. Больницаны япмыйбыз, потому что больницаны япсаң кешеләрне җибәрергә кирәк, кешеләрне эшсез калдырырга кирәк. И аннан соң больницаны ябып объемна бит эшләмичә булмый, шуңа күрә объемнарны эшләргә тырышабыз. Ә инде душ һәм туалетларны төзекләндерүгә килгәндә, алар бүген үк булачак реконструкцияны күздә тотып алып барыла. Завершили полностью демонтажные работы. Хәзер инде иске бүлмәләрне сүтү эшләрен төгәлләдек, яңа җиһазлар кайтардык. Аларны монтажлый башлыйбыз. Ай ахырында хастаханәнең бер канатындагы эшләрне төгәлләргә ниятлибез. Ә инде бу ремонт капиталь төзекләндерүгә берничек тә кумалчы оламаячак. Без эшләрне алдан ук реконструкция планын күздә тотып башкарабыз. Бүген хастаханәдә финанс мәсьәләсенең тиз арада хәл ителүенә өметләнәләр. Әлегә реконструкция проектын әзерләү бара. Ләйсән Ханова, Арат Закиров, Чаллы яңалыклар. Пассажир автокомбинаты белгенеккә төшү алдында эшчеләр инде 3 атнага якын эшкә чыкмый. Машина йөртүчеләр, механиклар, слесарьлар көн саен бина янында җыелып хезмәт хакын көтә. Алар инде 2 ай акча алмаган. Эшчеләр ярдәм сорап безнең Кайнар элемтә телефонына да мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр ҡанәғәт түгел, алар иртәдән үк автокомбинат бинасы янына җыелды. 100-дән артык хезмәткәр үзләренә тиешле хезмәт хакын сорый. Задержка идет. Апрель айыннан бирле акча түләмиләр. 3 ел эчендә эш җитәкче алышында. Моңа кадәр безнең гараж республика буенча иң алга киткәннәр сафында иде. Тәҗрибәле белгечләрнең күбесе инде икенче эшкә күчкән, күптән түгел генә хезмәт хакын тоткарлаган өчен директорга штраф салганнар. Шуңа да карамастан ул бурычларны каплап бетерә алмаган. Мы сейчас находимся в таких тяжелых жизненных условиях, и долги по ЖКХ, по кредитам,
в семьях конфликты у нас. Пассажир автокомбинаты хезмәткәрләре инде эш атына эшкә чыкмый көн сайын генераль директор белән очрашу билгеләүне сорыйлар. Әмма нәтиҗәсез бары тик бүген генә юрист алар белән сөйләшергә ризалашты. Сколько маршрутов мы уже потеряли? Ну, опять-таки объясняю, что маршруты были потеряны в связи с тем, что имеется сторонний автовокзал, где ездят серые перевозчики. Ну, вы же прекрасно знаете, если мы каждый день маршруты теряем, откуда прибыль-то? Юрист директор үзе сөйләшүләр алып барачак дип вәгъдә итсә дә, бер сәгать вакыт узуга карамастан хезмәткәрләргә аңлатма бирүче булмады. Вакытында утыручылар җитәкче беркемне дә кертмәскә кушты ди, әмма бу хезмәт хакын ала алмаучылар өчен киртә булмады. Директор не было. А так? Камеру выключите, пожалуйста. Ага, сейчас. Камеру выключите, пожалуйста. Конечно, сейчас. Не надо, не выключайте. Шулай да хезмәткәрләр директор белән очрашты, үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды, әмма акчаның кайчан буласы билгесез. Финанс директоры вакытлыча акча юк дип белдерде. По итогам сегодняшнего собрания... Бүгенге очрашу нәтиҗәсе буларак хезмәт хакын тиз арада түләргә тырышачакбыз дип әйтәсе килә. Шуңа омтылабыз, оешманы аякка бастыру буенча чаралар күрелә. Әмма 30 еллап эшләгән хезмәткәрләр дә бу вәгъдәләргә ышанмады. Барлык бурычларны түләп бетергәнче забастовка булачак диялар. Бүген прокуратурага 100-гә якын гариза кабул иткәннәр инде. Проверке было установлено, что просроченные... Тикшерү нәтиҗәсендә хезмәткәрләргә 400 меңнән артык акча түләмәгәнлеге ачыкланды. Административ хокук бозу аркасында җинаять эше кузгатылды. Баш бухгалтер һәм директорга карата җинаять эше кузгатылган хезмәткәрләр исә өметләрен өзми, алар тиешле хезмәт хакларын көтә. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Мәшгульлек үзәгенең Койнар элемтә телефонына быел 45 шәһәрдәшебез шалтыраткан, алар нигездә хезмәт хакларын вакытында түләмәүдән зарлана. Шикаятьләрнең барысына да бүген прокуратура тикшерә. Койнар элемтә телефонының номеры 52 57 83. Мөрәҗәгатьләр эш көннәрендә иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр кабул ителә. Оңайлы матур һәм җылы бу сүзләр Солнечный парк комплексы турында. Ул 4 картлы йорттан тора. Беренчесе В-блогы инде узган елы кулланышка тапшырылган иде. Хәзер чираттагысы Б-блогы. Теманы безнең хәбәрчебез дәвам итә. Солнечный парк комплексында Б-блогы кулланылуга тапшырылды. Бирдә 42-дән алып 80 квадрат метрга кадәр мәйданлы фатирларны сатып алырга мөмкин. Барыннан да күбрәге кухня һәм зал кушылган фатирлар. Пыяла белән капланган лоджиялардан яр буе паркын һәм Кама елгасын күзәтеп була. Фатирларга су исәпләү приборлары куелган, консьерж хезмәте дә каралган, пассажир һәм йөк лифтлары бар. Стеналар һәм түшәмнәр декоратив эшләнмәләр белән капланган. Йортны кулланылуга тапшыру чорында 1 квадрат метр уртача 50 мең сумга төшә. Фатирларның яртысыннан артыгы сатылган инде. Солнечный парк аларны 6 айга процентсыз алу мөмкинлеге бирә. Партнер банклар исә 11,9% минималь кредит ставкасы белән ипотека тәкъдим итә. Йорт тапшырылган вакытта фатирлы булу күчемсез милек сатып алу өчен иң отышлы вакыт. Әлеге мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Эсенханова, Константин Величко, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бәя беренче урындамы әллә сыйфатмы шәһәрдәшләр фатир сатып алганда күбрәк нәрсәгә игътибар итә? Әле 15 ел элек кенә мондый критерийлар юк иде, кеше мөмкинлеге булса фатир сатып алды. Хәзер исә шәһәрдәшләрне йорт тояна мәйданчыклары да, хәтта исәпләү приборлары да куелмау мәсьәләсе нәкъдәр кызыксындыра. Кайвакыт исә таләпләр тагын да күбәя. Как бы не смешно было сказано, последний... Ничек кенә сәер булмасын, соңгы вакытта кешеләр фатир сатып алганда подъездларга һәм күршеләргә игътибар итә. Чөнки күпләр пычрак подъездлардан ялыкты. Алар матур һәм уңайлы балалар мәйданчыгы булган чиста подъездлы йорт эзли. Хороший двор. Чаллыда тагын бер машина юу урыны һәм ягулык салу станциясе барлыкка килергә мөмкин. Бүген башкарма комитетта җирләрне куллану һәм төзелеш буенча комиссия утырышы узды. Анда шәһәрнең төрле урыннарына урнашкан 7 җир кишәрлеген бүлү мәсьәләсе каралды. Алда безне кыска гына реклама чыгарылышы көтә, бездән аерылмагыз, бергә калыгыз. Шәһәрдә үрнәк булган 10 гаиләгә мәхәббәт һәм тугрылык медальләре тапшырылды. Озын гомерлек гаиләләрнең сыры нәрсәдә, Гүзәл Шихапова ачыклады. КамАЗ стадионда төзекләндерү эшләре кызганнан кыза, язын башланган ремонт нәтиҗәләре белән хәбәрчебез танышты.
Фирма «Подряд» предлагает современные коттеджи с земельным участком и коммуникациями от 2,5 миллионов рублей, а также участки земли от 40 тысяч рублей за сотку. Коттеджный поселок Новая Суровка в 5 минутах езды от города. Звоните сейчас 36 12 13. Hürmetli din kardeşler, Halal Center sizni izgi Ramazan ayı bilen kutluy. Hem үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, halal косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Halal Center, Яңа шәһәр 27-09А. Рамазан айы мөбарәк булсын. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Сіз яңалыклар программасы карайсыз. Дәвам итәбез. Бүген Яңа Шишмә районында төнге сәгать 2-дә юл хәрәкәте булды. Фаҗигъәдә 4 кеше үлде. Беренчел фаразлар буенча Казан-Оренбург юл чатында Mazda машинасы Opel Antara'га юл бирмей. Хәрәкәт нәтиҗәсендә 2 машина йөртүче 58 һәм 49 яшьлек 2 пассажир урында ук вафат була. 3 пассажирны хастаханәгә озаталар. Алар арасында 4 яшьлек бала да бар. Фаҗигаләрне булдырмау максатында юл иминлеге инспекторлары машина йөртүчеләрнең караңгы вакытта аеруча игътибарлы булуны сорый. Дәүләт Думасы депутатлары җәмәгать урыннарында спиртлы эчемлекләр кулланучыларга штрафны 10 тапкырга арттырырга җыена. Бүгенгә аның күләме 500 сум. Димәк, үзгәрешләр кабул ителгән очракта закон бозучыларга 5000 сум акчаларыннан колак карга туры киләчәк. Дәүләт Думасында җәзаны катгыйландыруны да көн таләп ителәр. Чөнки кешеләр штрафларга игътибар итми. Шәһәрдәшләр үзгәрешкә ничек карыйсың? Әйдәгез үзләрен тыңлыйк. Бу хәбәрне ишеткәч, мин бик шатландым, чөнки бүгенге көндә шикләүләр булырга тиеш дип саныйм. Рамазан аенда гына түгел, гомумән алганда татар халкына эчемлеккә карата тискәре мөнәсәбәт булырга тиеш. Аны формалаштыруны гаиләдә башкарырга кирәк. Мин штрафны 50 тапкырга да арттырыр идем, чөнки безнең территориядә спиртлы эчемлекләр кулланылмаска тиеш. Янәше бездә балалар үсә бит. Без яшь вакытта кеше эштән дә кайтып керми иде, ә хәзер берсенең дә эшлисе килми. Бар тик эчәргә генә булсын, җыелып утыралар да эчәләр, барысы да иратлар. На алкоголь нельзя повышать, нельзя. Как пили, так и будут пить. Шала телевизия һәм күңел радиосы башлангычы белән шәһәрдә журналистлар өчен беренче тапкыр ифтар ашы оештырыла. Әлеге матур һәм саваплы чара каләм осталарын берләштерүгә юнәлтелгән. Дини мәҗлестә Шала имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт катнашачак. Ифтар ашы 14 июльдә кичке 8 яртыда узачак. Хөрмәтле журналистларыбыз, без сезне барыбыз да бергә Әлфәс хәзрәт Гайфулла җитәкчелегендә сезне чакырып калабыз. 14 июль көнне 19 сәгать 30 минутта Аш-су ресторанына рәхим итегез.
Һәм ораза тотучылар игътибарына шәрәттәге мәгълүматыбыз бүген Рамазан айының инде 22-нче көне иртәгә сәхәр ашу төнге 1:01 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу исә 20 сәгать 11 минутта тоткан уразаларыбызның савабына ирешергә ясана. Рубриканың мәгълүмати партнеры дизайнер Римма Әлләмовдан үз киемнәре һәм Патриот төзелеш оешмасы. Ширек гасыр бергә дус тату яшәгән гаиләләргә мәхәббәт һәм тугрылык медальләре тапшырдылар. Тантаналар сараенда ел сайын гаилә көне уңайыннан үрнәк парларны хөрмәтлиләр. Медальгә ия булучылар шәһәр үсешенә үзләреннән зур өлеш керткән кешеләр. Алар бәхетле гаилә тормышы серләрен дә белә. Уртак тормыш башлар алдыннан яшьләр нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Өлкәннәр киңәшебезнең хәбәрчебез Гүзәл Шыйгабова тыңлады. Уразаевларның гаилә корып яши башлауларына 55 ел узса да, алар әле һаман да алтын балда кимәгән. Туйны да язылышканнан соң берничә ай үткәч кенә уздырганнар. Ак күлмәкләр дә киеп туру юк иде диялар. Аның каравы Ирек Уразаев булачак гомер юлдашын очраткан көнне әле дә яхшы хәтерли. Карап тордым да бойна там тырыш үскән кыз, аңа кадәр ул төрле Оренбург далаларында тимер юлда эшләгән 10 класс бетергәч, бу уңган эшкә булган иркәләр үскән кыз түгел. Bu tırmış etarıga bik şap kolay kişi deyip yazılıştı. Külmekler mi? Külmek anın bik matı külmek ondan sonra indiski tufliyi var yani. Şunday xatar yollar uzak gibi. Хылыкларыбыз төрле ди өлкәннәр, әмма шулай да гомерләре буе бер-берсенә юл куеп яшәгәннәр. Бу гаиләне саклауның төп шарты ди Уразаевлар. Алар икесе дә мөгаллим. Ирек Уразаев укытучылыктан тыш ятим балалар йорты директоры булып та эшләгән. Безнең һәр вакытта да уртак фикерләр, уртак тормыш, уртак эшләребез бу эшкә инде бик нык ярдәм итте, сүздә юк. Менә Новиковлар бер өлкәдә генә түгел, бер бинада да эшлиләр. Новиков Николай балалар хастаханәсендә табиб-анестезиолог, ә хатыны Елена шәфкать туташы. Гаилә коруларына 32 ел. Бер-беребездән ялыкмадык, эштә булганда бер-беребезне сагынсак, күрешеп алу җаен карыйбыз диялар. Гаилә бәхете сире хисләрне саклап калуда диялар. Я как врач, когда Яшь һәм шибәр шәфкать туташын күреп гашыйк булдым, һәм бердән-бер хатыным шул булачак дип уйладым. Мне понравился тем, что он был. Ул миңа тыйнак, юаш, шаян булуы белән ошады. Безнең хисләр әле дә сүрелмәде. Төнге сменадан каршы алганда без беренче тапкыр күрешкән кебек. Бүген медаль алучылар шәһәр үсешенә зур өлеш керткән кешеләр. Алар тәртипле һәм эшчән балалар, оныклар тәрбияләүләре белән дә горурлана ала. От имени благодарных чернецев я хотел бы вас поблагодарить, сказать, что мы вами гордимся, мы вас любим, мы вас уважаем. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Шалы ТВ, яңалыклар. Яшь шәһәрдәшебез гаиләгә кагылышлы проблемаларны хәл итәргә алынды. Айдар Нуруллин Минем илем Россия бәйгесендә җиңде. Ул Мәскәүдә бәхетле гаилә тормышы проектын тәкъдим итте. Аның уңай яклары нинди? Айдар Нуруллин белән безнең хәбәрчебез очрашты. Из нескольких тысяч проектов были отобраны именно эти проекты. То есть это на самом деле считаю, это очень высокий уровень. Айдар Нуруллин югары белем бирү йортында укытучы булып эшли. Мәскәүдә ул гаилә анимациясе лабораториясе исемле проектын тәкъдим итте. Аны әзерләүдә егеткә хезмәттәшләре ярдәм иткән. Айдар гаилә институтына кагылышлы проблемалар җитәрлек ди. В принципе, у нас в России, Россиядә һәм Татарстанда төп проблема ул гаиләләрнең таркалуы. Статистика буенча 100 өйләнешү очрагында 68 аерылышу туры килә. Әлегә Айдар өйләнмәгән, ул нык тату гаилә турында хыяллана. Башкаларга да шуны тели. Әгәр гаиләдә аңлашылмаучанлыклар килеп чыкса, анимация лабораториясе ярдәм итәчәк ди ул. Совместный труд, он объединяет. Уртак хезмәт берләштерә. Монда бала әти-әнисе белән берлектә мультфильм булдыру өстендә эшләячәк. Уртак шөгыль һәркем өчен файдага булачак. Айдарның эшен Россия күләмендә югары бәяләделәр. Ул беренче урынга лаек булды. Шәһәрдәшебезгә алтын медаль тапшырдылар. Гүзәл Шихапова, Регина Ляшко, Айрат Закиров, Шалы ТВ, яңалыклар. Гаилә белән ял итү өчен менә дигән мөмкинлек Гез бистәсендә Мәдәният һәм ял паркында яңа күзәтү тәгәрмәче эшли башлады. Аның озынлыгы 40 метр, ә авырлыгы 120 тонна. Шәһәрдәшләр аттракционның эшли башлауын күптән көтә иде инде. Ачылыш тантанасында безнең хәбәрчебез дә булды.
Күннің яңгырлы булуына карамастан кеше Гөз бистесіндегі мәдәниет һәм йол паркына йөзләрчә кеше җыелды. Яңа күзәтү тегермәшендә отынырга теләүчеләр 10 метр озынлыкта чиратка тезелде. Аттракционга беренче билет Комсомол районы башлыгына эләкте. Красота неописуемая, я просто вам советую сесть туда, посмотреть. Өстен күргәннәрне сүз белән генә әйтеп бетереп булмый. Шәһәр шундый матур булып күренә. Барыгызга да аттракционда отынып карарга киңәш итәм. Күзәтү тегермәшен күрергә теләүчеләр арасында башка район кешеләре дә бар. Әйтик, Дания гаиләсе белән Әгерче районыннан килгән. Ул безгә бик яңа, чөнки бездә Әгерчедә ул юк, аттракционнары. Һәм Аттракционны эшләтеп җибәргәндә бераз проблемалар да булды. Әмма аларны эшчеләр тиз арада төзәтте. Шәһәрдәшләр яңа аттракционның күпкә куркынычсыз булуын да билгели. Бу аттракционда шәһәр уч төбендәге кебек күренә. Һәм теге аттракционда караганда йөрүе бик рәхәт, аңа хәтле куркыныч түгел. Яңа күзәтү тегермәче искесеннән 15 метрга озынрак. Ул шәһәрдәге иң озын һәм кыйммәтле объектларның берсе. Аттракцион кышында эшләргә тиеш. Айгөл Янусов, Ксения Антонова, Илнар Харисов, Чол ТВ, яңалыклар. КамАЗ футбол стадионда түзекләндерү дәвам итә. Биредә эшләрнең барышы белән төзелеш идарәсе башлыгы Денис Щерба танышты. Стадионда ремонт яз көне башланган иде. Биредә яктырту системасы яңартылачак, яңа бина төзеләчәк. Физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен дә махсус урыннар булдыру каралган. Үзгәрешләр хакында тулырак хәбәрчебез Айгөл Юнусова дәвам итә. Эшчеләр караңгы төшкәнчегә кадәр эшли, хәзер административ комплекс нигезен төзү бара. Комплекста спорт заллары, медицина бүлмәләре булачак. Моннан тыш стадион трибуналары да яңартыла. Мы завершили демонтаж. Барлык трибуналарны сүттек. Төньяк һәм көньяк трибуналар әзер инде. Тиздән эшчеләр анда утыргычлар урнаштыра башлаячак. Стадион төзекләндерүгә апрельдә ябылды. Шуннан бирле КамАЗ футбол клубы уенчылары матчларны Түбән Камада оештырырга мәҗбүр. 11 июльдә исә футболчыларның милли лига уеннары башлана. Спортчылар үз стадионнары сафка басуны көтә. Домашние игры на домашнем стадионе это совсем. Үз стадионыбызда уйнау аеруча рәхәт, Чаллыда безнең үз җанатарларыбыз бар. Алар төрле яшьтә, барысының да Түбән Кама стадионына барырга мөмкинлеге юк. Надеюсь, что Төзекләндерүдән соң стадионга тагын да күбрәк җанатарлар килүенә өметләнәм. Милли лига бик югары дәрәҗәдә уза. Безнең уеныбыз җанатарларның активлыгыннан тора. Шәһәр данын яклыйбыз бит. Стадионда яңа яктырту системасы да урнаштырылачак. Иске яктырткычлар 10 елга якын хезмәт иткән. Моннан тыш стадионда асфальт та җәеләчәк. Айгөл Янусова, Константин Величко, Айрат Закиров, Чол ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны сез шулай ТВ-чылны.ру рәсми төркемендә карый аласыз. Шулай көн дәвамында 10-12-дә, 14-тә һәм 16 сәгатьләрдә Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыгып килә. Ә менә инде республика, ил, дөнья хәбәрләре белән сезне гадәттәгечә күңел радиосы таныштыра һәм көн дәвамында җитәрлек яхшы кәеф бүләк итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Ә иртәгә яңалыклар белән сезне минем хезмәттәшем Рузин Мингалимов таныштырыр. Мин сезнең белән саулашам. Исән-имин буласыз.